Бүген безнең гаиләбездә зур бәйрәм. Безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң газиз булган кешебез Рифат Кауис улы Закиров матур гомер бәйрәмен билгели. Кадерлебез Илеш районының иң матур төбәгендә урнашкан, шилтерәп аккан Агыйдел елгасы буендагы Бозытамак авылында беренче бала булып дөньяга килгән. Һәм бүгенге көндә дә туган авылында игелекле гомер кичерә. Кадерле әтиебез, гомер юлың якты өлгө итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык әтиебез. Сине 65 яшьлек күркәм юбилеем белән чын күңелдән кайнар котлап, матур теләкләребезне бүген синең хөрмәткә юллыйбыз. Безне аякка бастырып, олы юлга чыгарганчы, әни белән сиңа күп сынаулар үтәргә туры килгәндер. Әниебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булышканың, яратып сөеп, аталарча кайгыртканың, гаделлеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа, әти. Без барыбыз да тормышта үз юлыбызны таптык, сезнең йөзгә кызыллык китермәскә тырыштык. Син, әти, безнең өчен һәр чак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух шишмәбез, яшәү өлгебез. Әтиебез, син күпме югалтулар кичереп, бер анадан туган 8 бала арасыннан үзең генә калсаң да, сынмадың, сыгылмадың. Син тормыш авырлыкларын җиңә килдең, балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлек үрнәге күрсәтеп яшәдең. Һәр вакыт ягымлы, йомшак күңелле генә булып калмыйча, кирәк вакытта кырыс та, таләпчән дә була белдең. Әти, ата-ана һәм туган кадерен белергә өйрәткәнең, туган нигезгә кайтканда сагынып көтеп алып, хәерле юллар теләп озатып калуың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Әти, син балаларыбызга да яраткан дәү әти. Үз көчегез белән корган мәхәббәтле йортыгыз һәр вакыт ямьле, ризыклы булсын. Без балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, әни белән бер-берегезгә куаныч, терәк, ышаныч булып, озак гомер итегез. Алдагы көннәрендә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын иде. Барысы өчен дә мең рәхмәтләр сиңа. Әти, сиңа язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, шатлыклы иртәләр, исәнлек саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Картлык көннәрең бары тик шатлыкта гына үтсен. Әти, гел шулай көләч, ягымлы бул, безне сөендереп, озак яшә. Юбилең белән котлап, зур бәхетләр сиңа телибез. Үзең кешелекле булган өчен олылыйбыз бүген сине без. Чын йөрәктән котлаубыз җыр булып сезгә барсын. Бүгенге бәйрәм гомергә истәлек булып калсын. Диләр энҗе бөртегедәй оныклары Азалия һәм Рамир исеменнән беренче чәчкәләре Регина белән кияүе Рамис, яраткан кызың Ирина белән Амирчик, көтеп алган төпчек улың Илфат белән киленең Ларида һәм аларның җимешләре Солтан белән Денислам. Һавадан йолдыз, алтын таулар, бүләк итәлмим сиңа. Сине бәхетле итә алсам, бары шул җитә миңа. Яхшы ата да син, яхшы ир дә, без бәхетле җирдә син барга. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә, туган көнең белән котларга. Синең күчкән яктылыктан нур сибелә тирә юнгә. Кайгы хәсрәт күрми генә, яшик шулай бергә. Ак бәхетләр сиңа юлдаш булсын, үткән чакта гомер юлларын. Онытма син авыр минутларда, синне аңлар кеше мин барын. Дип котлауларга чын йөрәктән кушыла 41 ел бергә гомер иткән тормыш иптәше Әлфия апабызда. Хөрмәтле Рифат Кауис улы, без дә сезне 65 яшьлек матур гомер бәйрәмегез белән котлыйбыз. Һәр яңа көн уңышларга таба дәрт, көч һәм куәт өстәп торсын. Барлык якын кешеләрегезне сөендереп, дөньяның бар матурлыгын күреп, сау-сәламәт булып яшәүегезне теләп калабыз. Һәм якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләгебезне тапшырабыз.
şaraplarını bakallarga tutup, yanlarında nazlanıp kınaltır. Eydeli görün onları da oyunun, küngelini eyde küterim. Şaraplarını bakallarga tutup, yanlarında nazlanıp kınaltır. Yeliyuma yelim usullanma, ağırlıkka bir işimik birde. Şadlıklarını güleşkende birde, kaygılarını kişirik birge. Eydeli görün onları da oyunun, küngelini eyde küterim. Şaraplarını bakallarga tutup, yanlarımda nazlanıp kınaltır. Eydeli görün onları da oyunun, küngelini eyde küterim. Şaraplarını bakallarga tutup, yanlarımda nazlanıp kınaltır. Duatışın bulayım ikeni bugün, küngellerin yaşka tulmasın. Şeşlerini sıypap, yaşlarını sürtüm, yüreğimni birim bulmasa. Eydeli görün onları da oyunun, küngelini eyde küterim. Şaraplarını bakallarga tutup, yanlarında nazlanıp kınaltır. Eydeli görün onları da oyunun, küngelini eyde küterim. Şaraplarını bakallarga tutup, yanlarında nazlanıp kınaltır. Şaraplarını bakallarga tutup, yanlarında